Бірге өткен байрамдардың бәті арта, ортақ бұлғын әйде табындары, тауған күнде яуғын ақ тәрәктер, назлы хүддер, ихлас ермұндар. Хау мұғығызы құрметлі дұқтар. Хіздің хаттар бойынса түділген музыкалы программаға рәхім етігіз. Ихлас көңілден ғүмір байрамдарығыз менен тәбіриклеп, изге тілектер көтеріңкі кәйіп, мұңлы ердары бұлай етірге ашығабыз. Тәтішлі райыны Шүлген ауылында яшәүсе қәдірлі атайыбыды тұрмыш иптәшім кеобед ағайыбыд Усманов Наил Нәқип ұлының ғүмір байрамы. 60 яшілік юбилей менен қайнар құтлайбыд деп башланып кете бірінші хатылдары. Оға сәләмәтлік, күңел тыныслығы, бәрәкәтлі тұрмыш тілейбеді. Хене болған рәхмәтібізді, күңілдәгі изге тілектерібізді хүд менен генә әйтіп беру мүмкін түгіл. Сөнки улар сикһез. Хинең көк сабыр, михырбанлы, саф күңелле атайдар бик кирәктер ул. Ғүмер буе ақыл менен яшәнең, эшләнең. Кызларың бәхетле бала сагы өчен рәхмәтле булһа, катының булдыклы, уңган, тырыш ир булганың өчен, тугандарың һине ысын туган булганың өчен, кайткан хайын агай безне һөйнеп көтеп алганың өчен, атайдарса яхшы кәңәшләрең өчен, кияү буларак та гел яхшы хүдбәр әйтеп була һиңа. Яқты едең, дөрет кәңәшләрең, ярдамың һәм киң күңелле кеше булганың өчен без барыбыз да Наил Нәқип улына рәхмәтебезне белдерәбез. Алдагы көндәрдә лә якындарыңдың кадер хөрмәтен тоеп, тормыш иптәшең һәм балаларың, тугандарың белән бәхетле озын гомер итүегезне теләйбез. Шаулап сәскә атып торган баксагыздагы гөлдәр, бүгенгеле ямьле үтһен, киләсәктә көндәрегез дип өндәшәбез юбилярга. Ямьле яй көндәренең берендә Шүлгән авылында Усманов Нәқип һәм Фәлүзә гаиләһендә 1963 елның 23 июлендә беренче бала булып дөньяга килә Наил Нәқип улы. Артабан гаиләле үз кустыһы туа Назар, Рәмил, Илфат. Агай буларак ул уларга һәр вакыт өлге. Укуында гел 5-кә укый, иң тәртипле малай, ата-әсәһенә ярдәмче, спорт менән дә шөгыльләнә. Йыр биюгә лә оста, концертларда катнаша. Ул 1970 елда Шүлгән урта мәктәбенә укырга инә. 79 елда ошо мәктәптең 7 классын тәмамлагач, үзенең баласы хыялын тормышка ашырып, Бәләбәй педагогия училищеһына укырга килә. Һәм башлангыч класс укытучысы һөнәрен үзләштерә. Бында ул үзен ыңгай яктан гына күрһәтә, спорт ярышларында, училищеның тынлы оркестрында, вокаль-инструменталь ансамблендә уйнай, төрле конкурсларда катнаша. 1982 елда Наил Нәқип улы Совет армия сафтарына алына. 1984 елда хезмәтен тамамлай. Тыуган авылына, тыуган мәктәбенә кайтып, тарих укытучысы буларак педагогик хезмәт юлын башлай. Унан ул 1987 елда Гөлфирә Марат кызы белән гаилә корып, 2 кыз үстерәләр. Кызлары Миләүшә һәм Гөлназ Башкорт дәүләт университетын тамамлап, югары белемле белгечләр. Гаиләгә зур шатлык, бәхет өстәп, энебез Камил туды. Олатаһы уга өлге булып тора. Безнең гаиләлә эшләгән кебек ял итүгә лә зур урын бирелә. Бер нисә ел рәттән Төркиялә, Сочи, Абхазиялә ял итәргә лә вакыт таптык. Бәләкәй балалар менән эшләү күп түземлек, сабырлыкта таләп итә. Еңелдәрдән булмаһа ла ул башлангыч класс укытучысы эшен хайлай. Укытучы һөнәренә 40 ел гомерен багышланы. Хөрмәтле укытучы Усманов Наил Нәқип улы район yerендә башлангыч классларда эшләгән бердән-бер укытучы. Ул һәр вакыт үз өстендә эшләй торган югары категориялы иҗади укытучыларның берсе. Ошо гомересендә Наил Нәқип улы күпме укучыларын олы тормыш юлына аяк бастырды. Улар укытучыларын һис онытмай, хәл беләләр, байрам һайын котлайдар, рәхмәтләрен әйтәләр.
Оқытусы бик көп мақтау хаттары, грамотларга лайық булһа, ата-әсәйләрнең бигрәк тә укучыларның рәхмәт һүзләрен иң зур бүләк баһа дип кабул итә. Укытусы үзенең белемен камиллаштыруды туктатып тормай. 1996 елда Өфе педагогия институтының башлангыч класс бүлеген ситтән торып тамамлай. 2010 елда тарих һәм җәмәгать фәне буенча өстәлмә белем ала. 2020 елда Президент Академиясының белем бирү буенча электрон методист белгесе буенча белемен камиллаштыра. Ошы елдарда ул үзен тарих белгесе буларак та югары күрсәткечләргә өлгәшә. Авыл тарихын өйрәнү, уның киләсәге өчен яна тосыла ул безнең атайыбыз, тормыш иптәшем, туганыбыз. Буга алтын бишек, айык авыл конкурсында уның әүдем катнашуы мисал булып тора. Бу эшләрдә теләп катнаша Наил Нақип улы. Чөнки ул туган авылы Шүлгәндә, туган мәктәбен, унда укыган балаларны, авыл кешеләрен хөрмәт итә, ихлас ярата. Ул эшеннән ям, тормышыннан тәм табып эшләй һәм яшәй. Алдагы көндәрендә лә сәламәтлек, озын гомер, зур-зур уңыштар, күтәренке кәефтәр теләйбез. Һин дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрдән берсе. Без һине сикһез хөрмәт итәбез. Меңдәрсә рәхмәт һүзләребезне әйтәбез. Ысын йөрәктән котлайбыз. Тормыш иптәшем Гөлфирә, кызларым Миләүшә, Гөлназ, янең Камил, кустың Назар һәм барлык тугандарың исеменнән без һиңа матур йыр да тапшырабыз дип тамамлана бу котлау сәламе. Рәхим итеп йыр тыңлагыз. Asılğansa fəriştələr yelpey qana Ak diləklər tiley Qor bürtüklərinə qarab Müqjizəli sihri midgən Ağı yelib gildin məhin Bərəkətli güzel yergən Buləgində hipdən məhin Yıldızlarda Күңелдәрдә моң яралһын Үкенештәр, көйенештәр Үткәндәрдә торып калһын Күмбәде асылганда Бәхет кошы осып килһен Хыялдарды ысын итһен Шатлыктарда ергә кипһен Asılğansa fəriştələr yelpey qanat Ak diləklər tiley Qor bürtüklərinə qarab Müqjizəli sihri mirgəl Ağı yelib gildin məhin Bərəkətli güzel yergə Buləgində hipdən məhin Qordar yawa
районының Тулпар авылында яшәүсе кадерле тормыш иптәшем әсәебез, кайнабез, рәсәебез Гөлнур Сөнәгать кызы Шаяхмәтованы матур гомер байрамы 60 яшьлек юбилей менән ихлас котлап, иң изге теләкләребезне юллагыбыз килә дип башлана сираттагы хат юлдары. Кадерлебезгә дөнья куанычлары менән тулы озын гомер, исәнлек, һаулык, шатлык куанычларга бай аят якты көндәр, күңел тынычлыгы теләйбез. Киләсәктә лә безгә терәк таяныс булып, балаларыңның изгелеген күреп, кадер хөрмәткә төренеп, һәрбер аткан таңга шатланып, атайыбыз менән бәхетле, тигез тиң озын гомер кесәргә насыйп булһын. Рәхмәт әсәйеңә, мең рәхмәт. Бар нәмәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгылар хис күрмә, Ходай олылаһын үҙеңдә. Безнең өсөн мәңге кадерле һин, Ходай кушһын бергә яшәргә. Йер йөзендә күпме кеше яшәй, иң якыны безгә һин генә. Куанычлар шишмә булып акһын, күтәренке булһын күңелең. Иминлектә безнең менән бергә үтһен гөрләп һинең гомерең. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Гафур, балаларың Фаил, Альбина, Азалия, Гөлфинур, кияүләрең Фәнил, Айнур, Руслан, яньянсәләрегез Элина, Арыслан, Нургиз, Айгиз.
Хәзер яңгырасак матуры тәбрик хатын тыңлар өсөн ошы көндәрдә 55 яшын каршы алусы Альберт Рәүф улы Вәлиуллинды сакрабыз. Үзенең 55 яшьлек күркәм юбилеен билдәләүсе кадерле тормыш иптәшем, хөрмәтле атайыбыз Вәлиуллин Альберт Рәүф улы Ямле Аслыгүл буенда урнашкан Дәүләкән районы Куръятмас авылында 1967 елның 18 июлендә Гөлсирә һәм Рәүф Вәлиуллиннарның ишле гаиләһендә беренче бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән бик акыллы, тәртипле, тырыш бала булып үтә ул. Тауган авылында 10 классты тамамлагач, Өфөгә Башкорт дәүләт педагогия институтының физика-математика факультетына укырга инә. 1987 елдан 89 елларга тиклем Тауган ил алдында бурысын үтәп, әрме сафында хезмәт итә. Кайткас укуын уңышлы гына тамамлап, Кадыргыл авылына мәктәп директоры булып эшкә сакырыла. Соңыннан шул ук авыл советында етәкче вазифасын башкара. 1995 елда ул үзенең мәңгелек мәхәббәтен осрата. Хусейн авылы кызы Сажидә Салават кызы белән өйләнешеп гөрләтеп туй үткәрәләр. Мәхәббәт имештәре булып, кызлары Лилия һәм улдары Идил туа. Гаилә 2010 елда Дәүләкән калаһына күченеп килә. 2012 елда 2 катлы зур күркәм йорт алып сыгалар. Вәлиуллиннарның яшәгән дөньялары етеш, матур һәм зауклы. Йорт кура каралтыһы, бакса һәм ишек алды һәр сак күркәм. Бөтә тырышлыктарын халык вакытларын йәлләмәй һәр эште yerенә yetkirib башкарып куялар. Атайыбыз озак елдар райондың мәгариф бүлегендә белгез булып эшләгәндән һуң, 2017 елдан алып район хакимиятендә гадәттән тыш хәлдәр буенча баш белгез булып хезмәт ала. Ниндәй генә эшкә тотынһа ла yerенә yetkirib башкара. Уңган хуҗа, хәстәрлекле тормыш иптәше өлгеле атай, тугандары өчен яраткан агай булып тора. Тормыш иптәше Сажидә Салават кызы белән кулга-кул тотынышып, бәхетле тормышта 28 ел бергә яшәйләр. Олы кызлары Лилия Башкорт дәүләт медицина университетының 4-нче курсын тамамланы. Ул буласак табиб. Улдары Идел быел 9-нчы класста тик 5-ле билдәләренә генә тамамланы. Атайыбызга какшамас хаулык, дәрт дарман, көз куәт, бәхетле озын гомер теләйбез. Бүген атай һинең туган көнең, бар дөньяла иң изге көн. Без бәхетле булсын өчен сөнки һин туганың атай һин бүген. Йер йөзендә иң яхшы атай, иң акыллы, тырыш һәм уңган. Һинең йөрәк безгә һөю менән мәңгелеккә атай ул туган. Хөрмәтле Альберт Рәүф улы, бүгенге матур юбилейгыз белән котлап, тормыш иптәшегез Сажидә үзенең мәхәббәтле, һөю тулы хисләрен шигырь юлына алган. Альберт кадерлем, рәхмәт һиңә, рәхмәт туганыңа. Ярай осраганның юлдарымда. Насип булһын инде икебезгә бергәләшеп керү алтын көзгә. Рәхмәт әйткән матур күзләреңә, мине гашык иткән күзләреңә. Мәхәббәтле йөрәгеңә рәхмәт. Һин булганда миңа яшәү рәхәт. Алдагы тормышыбыз да шулай бәхетле, парлы, матур үтһен. Бәхеткә төренеп, авырлыктарга бирешмәй, хынмай, һыгылмай яшәргә насыйп итһен Ходай Тәгалә. Язган икән һагыштарга уралырга, әлдә һагынып сыгам һинең юлдарыңа. Китһәң дә һин гаепләргә хакытарым юк. Рәхмәт кенә әйтеп калам булганыңа. Һин икән ул гомеремә һөяр кешем, һин икән ул яндырусым, кидерүсем. Моңдар булып урын һалдың йөрәгемдә. Һин икән ул берәү генә. Һин икән ул гомеремә һөяр кешем, һин икән ул яндырусым, кидерүсем. Моңдар булып урын һалдың йөрәгемдә. Һин икән ул берәү генә. Югалмаган паган удар иде калган, килмәяле һине бердә онытаһым. Итерләнеп әлдә шулай һагынудан, һин гомергә мине мәхрүм ит алмаҫһың. Һин икән ул гомеремә һөяр кешем, һин икән
Көз йөрәк тип сабырлыктар табып кына Һаухап яшәем карашыңа, тавышыңа Өметһеҙгә яудырҙы бәхет икән Берәүҙәргә насип түгел уны ала Һин икән ул гомеренә һөйәр кеше Һин икән ул яндырыусың килерсең Моңдарлы буран алын йөрәгемдә Һин икән ул берәү генә Һин икән ул гомеренә һөйәр кеше Һин икән ул яндырыусың килерсең Моңдарлы буран алын йөрәгемдә Һин икән ул берәү генә Һин икән ул берәү генә Яшьлек мәхәббәте мәңге булһын, гел бер булһын барыр юлыгыз, ак бәхеттәр генә яуап торһын, котлы булһын, никах тойыгыз дип эндәшәбез яңа гына яралган матур гаиләгә. Бүген безнең хезмәттәшебез Елайыр районы Матыр авылыгызы Гөлфия Уралгызы Мәксутованың һәм Стәрлетамак калаһы егете Раушан Руслан улы Сөләймановтың матур гомер байрамнары, туй тантанаһы. Икеһелә матур, күркәм гаиләлә тәрбияләнгән. Хезмәттәшебез 5 балалы ишле гаиләлә өченчесе булып дөньяга аваз ала. Матрай дөйем белем бирү мәктәбенең 9 классын тамамлагандан һуң Стәрлетамак мәдәният һәм сәнгать колледжында белем ала. Һуңнан Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфе дәүләт сәнгать институтында актриса һөнәрен үзләштерә. Укып кулына диплом алгач, Сибай дәүләт башкорт драмтеатрының актрисаһы булып хезмәт юлын башлай. Әлеге көндә Башкортстан дәүләт телерадио тапшырулар компанияһы хәбәрсеһе булып эшен дәвам итә. Раушан Руслан улы ижади гаиләлә тәрбияләнгән. Стәрлетамак калаһында Башкортстан Республикаһының атказанган артисты Руслан Сәлман улы Сөләймановтың гаиләһендә баш бала булып дөньяга килә. Һеңлеһе Гөлназга ла терәк таяныс булып үтә. Шулай ук Стәрлетамак мәдәният һәм сәнгать колледжында һөнәр үзләштергән. Йырсы музыкада. Әле Өфелә үзенең музыка язу студияһы бар. Бала сактан бер-берен күреп, белеп, дуслашып үткән. Һуңнан был дуслык хисе мәхәббәткә әверелгән яшьләрде беренче гаилә байрамнары, туй көндәре белән котлап, барлык ижади төркем исеменнән иң ихлас, иң изге теләкләребезне юллайбыз. Һезне иң куанычлы байрамыгыз, законлы никахыгыз уңаеннан ихлас тәбрикләйбез. Ныклы һаулык, гаилә именлеге, ак бәхеттәр генә теләйбез. Кияүгезнең кадерен белеп, тормыш куйган һынауларга бирешмәенсә, бер-берегезне хаклап, терәк таяныс булып, тыныс имен тормышта яшәргә насип булһын һезгә. Зат рауыгызның кот ырытын арттырып гомер итегез. Йондык хибә яһан бәхет теләп, йөзегезгә көндә нур атһын. Берегез өчен берегез терәк булып, берегез өчен берегез ян атһын. Раушан һәм Гөлфия бәхетле булыгыз. Бүген теләгән барлык теләктәрдә буйымга ашһын. Хәзер башкарыласак йыр безнең ижади төркемдән музыкаль бүләк булып һезгә барып етһен. Рәхим итеп тыңлагыз. Сәкерде йөрәгемә, яшен кебек түгел ут булып, тик бер мәлгә түгел яратуым, мәңгелеккә сык тургылып. Һөю хисе шундай татлы икән, яшә көзү түгелмәй рәхәт, яратыры белгән өсөн һиңә, һәм яраткан өсөн мең рәхмәт. Һәм яраткан өсөн мең рәхмәт.
рахмат. Sizni tebriklerge kildik, kutlu bulsun tuyağız. Kullarığızı da parbaldık, onu menge saklağız. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Bizge tilekler tilibis bäxit yolsun yaşlarga. Nasip bulsun ak kuşlarday məngi parlı yaşarga. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Var gaylenin yemi bana, tügül altını kümüşüm. Məhəbbət ağaçığızның bolsun bir köp jimişi. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Küttere bizi bakanlarını, kiyav ham kilinişin. Orada barda bolmay bulsun, eşi bulmasın işin. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Tuylar, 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 tuylar ide bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Şırlar bir buyna gülüp, beyremi de bizeler. Beyremi de bizeler. Kuldagi ak ipekten dallar goya. Akışlar aklık bitul, saflık bitul. Yavunayda alkışlar. Duy kuldagi kigen kızım, güneşip de ulerlik. Duy kuldagi bir günlük mü? Duy kuldagi ömürlük. Duy kuldagi kigen kızım, güneşip de ulerlik. Duy kuldagi bir günlük mü? Duy kuldagi ömürlük. Kuldekter, aktelekter,
da ömürden Duy kuldagin Kigen kızın Urana bulhan gil tureda Duy kuldagi kigen kızın Güneşip de ulerlik Duy kuldagi bir günlük mü Duy kuldagi ömürlük Duy kuldagi kigen kızın Güneşip de ulerlik Duy kuldagi bir günlük mü Duy kuldagi ömürlük Бәхет бит ул, шатлык бит ул, той күлдәге киюе, иркен диеп, янен тиеп, онытылып һөюе. Той күлдәге кигән кызым, көләшеп тә үләрлек. Той күлдәге бер көнлекме, той күлдәге ömürlük. Той күлдәге кигән кызым, көнләшеп тә үләрлек. Той күлдәге бер көнлекме, той күлдәге ömürlük. Tinigine uylap yendim irtehindekisinde Yüreğimde bir serim var o sır yarım nesinde Yanım sınlap gitter kıvık Көңіл қылыма тиһәң Ниме әйтеринең микән Һине яратам тиһәм Алтыным, һин алтыным Йөрәгемдә якыным Алтындардан кыйммәтле һин матурым Алтыным, һин алтыным Йөрәгемдә якыным Алтындардан кыйммәтле һин матурым Ümit edilmeyen yine Karşıma sıkan yine Ömür boyuna yo'qolmas Yoldaşım bulhan yine Kümüşler kongan saqtala Bir-birge bulhaq yine Altın kızlarga yetkense Gel birge barhaq yine Altınım, hin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, hin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, hin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Altınım, hin altınım Yüreğimde yakınım Altınlardan da kıymetli hin maturum Tinigine uylap yendim irtehindekisinde
Yüreğimde bir serim var, o sır yarın nesinde. Yanım sınlap gider kıvık, көңіл қылынма тиген. Неме айтерінің екен, кел яратам деген. Алтыным, мен алтыным, жүрегімде якыным. Алтындардан да қимметлі ең матурым. Алтыным, мен алтыным, жүрегімде yakınım. Altınlardan da kıymetli hin maturum. Altınım hin altınım, yüreğimde yakınım. Altınlardan da kıymetli hin maturum. Altınım hin altınım, yüreğimde yakınım. Altınlardan da kıymetli hin maturum. Altınlardan da kıymetli hin maturum.
Ошо көндәрдә үзләренең туган көндәрен, юбилейларын, никах көндәрен тантана итүсе тамашачыларыбызды тагын да бер тапкыр тәбрик итеп, теләкләрнең иң изгеләрен юллайбыз. Атыр таңдарыгыз аят, хисләрегез тыныс, көндәрегез бәхет, шатлыктарга сырналып, уңышлы үтһен дигән теләктә ихлас күңелдән тапшыруын тамамлайбыз. Очрашканга тиклем сау булыгыз.